Советтар Союзы геройы Василий Утинның каһарманлыгына арналган «Һуңгы бейеклек» фильмы әзерләнде. Безнең коллегабыз Рәйсә Абдуллина тарафынан төшерелгән фильм 9 майда күрһәтелде һәм дә 28 май сик хаксылары көнендә БСТ-ла яна карарга мөмкин. Бұл иртәне безнең менән фильм авторы Рәйсә Абдуллина һәм Башкортостандың сик хаклаусылары Союзы төбәк җәмгыять оешмаһы рәисе орынбасары Алмаз Орал улы Юлбарысов каршыла. Хәерле иртә, хөрмәтле кунаклар. Һаумыгыз, без ихлас сәламләйбез. Әлбәттә, Рәйсә Абдуллинаның фильмы дип кенә әйтү дөрес тә түгелдер. Иҗади төркем. Шулай зур команда катнашты. Һәм булар турында һөйләшәбез. Әйдә, менә фильм үзенчәлекләренә тукталыр алдынан башта без Советтар Союзы герое Василий Утинның шәхесе, уның каһарманлыгына тукталып үтәйгәл. Кем һуң ул? Василий Утин. Василий Утин безнең якташыбыз, Советтар Союзы герое. 22 яшендә батырлык күрһәтеп, немец фашист гаскәрләренә каршы торган вакытта яугырыбыз. Якташ. Һәм политрук урынбасары. Политрук урынбасары. Сыгышы менән Дәүләкән районына. Сыгышы менән Ивановка авылы Дәүләкән районына сыгышы менән шан Бакал районына күчеп киттеләр. Уларның гаилә һугышка тиклем ondan хезмәткә алына. 40 елны январ айында границала хезмәттә һугышты каршылай. Ана шуннан һугышка кирип китәләр дә мәҗбүри рәвештә сигенергә туры килә. Донецкида халык бала батырлык күрһәтеп, ана шул батырлар өчен Герой Советский Союз дигән исем бирелә. Әйткәндәй, эзләнә торгас, ул безнең билдәле режиссер Петр Шейндың бер әсә балалары булып асыкланды бит инде. Бер туган агаһы булып сыга. Һәм хатта һез менә эзләнә торып һез безнең республиканың төрле калалар районнарына йөреп Калининградка барып үткән икән. Шулай әлбәттә, сөнки теге героиңның язмышы белән яши башлагас, уның язмышын тугандан алып, вафатына тиклем үз аша кисерәһең, үзең яшәйһең. Бuna әле генә һөйләшеп алдык, Алмаз Уралович белән без касан танышканбыз, ничек танышканбыз искә төшерә алмадык. Ул безнең өчен зур табыш булды, чөнки ул Утин темаһы белән шөгыльләнә, бөтен бәйләнешләрдә булдырган. Ул күрһәткән юнәлтмәләр буенча без йөренек. Дәүләкән районына ла бардык, Ивановка авылына берничә тапкыр, Бугабашка ла бардык, Кушнаренкала. Ул хәзерге авыл хуҗалыгы техникумы, ул вакытта Бакса техникумы дип аталган, Топорнина. Шунда ла укыган Василий Ильич. Уның эзләр буенча йөренек һәм Калининградка бару насип булды. Без унда былтыр ук барырга тиешник 7 апрельдә застава көненә. Кызганска каршы пандемия камасауланы һәм бу бик кулай да килеп чыкты, чөнки без күбрәк материал бирә алдык фильмисендә, күрһәтә алдык. Застава дигәндәй, хатта Калининградта уның исемендәге застава бар икән. 64 елдан бирле безнең якташыбыз Утиндың исеме 6 заставала Багратионск шәһәренә бирелгән. Менә миңа 79 елны хезмәткә алынып, ана шунда шул отрядта 95-нче Кёнигсбергский погранотряд шунда хезмәттәргә туры килде. 7 заставала, күрше заставала. Күрше заставала, 7 заставала. Ну, барып төшү менән учебный пунктта уже Утиндың кем икәнен безгә аңлата башлады. Шунда гына белдем, безнең якташыбыз шундый бөек шәхес икән. Герой 22 яшендә шундый батырлык күрһәтеп, аны бөтә ил белергә тиеш. Ысынлапта Калининградка бармагак, безнең фильм тулы булмас ине. Калининград, Багратионск калаһы ул безнең сик буе хаксыларының, Башкортстан сик хаксыларының Мәккәһе дип әйтергә була. Чөнки безнең бына кем менән генә һөйләшәң дә, Утин уларның телендә. Утинды Алла урынына күрәләр. Утин улар өчен герой, өлгү. Бuna билдәле якташыбызның исемен мәңгеләштерү буенча безнең республикабызда ла күп кенә эшләр башкарыла, шул хакта ла һөйләгез әле. Аны шул хезмәттән кайтып, Утин истәләп яшәнек, хәзер уже олы яшькә җиткәч, шундый нигә килдек инде Һыгымтага. Утиндин исеме калырга тиеш, мәңгелек балалар белергә тиеш аны. Менә хезмәткә алынуга ниткән егетләр белергә тиешләр. Аны шул эзләнүләр башланык, бер-беребезне таптык, хезмәт иткән шул заставаны. Мәктәпләрдә батырлык, каһарманлык дәресләре үткәрә башланык. Ел әйләнәһенә дип әйтергә Ел әйләнәһенә, үзебезнең график менән барабыз инде. Ана бер мәртә бер мәктәптә обязательно булабыз.
елейленен. Һәм Дәүләкәндә аның Дәүләкәннән башланык, Дәүләкәннең туган алдынан балаларга викторина үткәрдек, Утиндың биография турында. Һәм бuna сик буе һаксылары, ветерандары тырышлыгы менән Утин исеме быел Ивановка мәктәбенә бирелде. Шуны телгә алырга кирәк. Халык урап сыккан 69 елында ауыл советы карар булган, район советы карар булган, ничектер килеп сыккан инде, үрдән уже документтар югалды микән, ничектер. Шуннан ары китмәгән. Ары китмәгән. И исеме мәктәпкә бирелмәй калган. Без шуны яңынан тергедеп, яңа документтар тутырып, анда авыл советы, егетләр инде шул Ивановка егетләре ярдәмендә документтар туплап, уны бөтен конкурсларда нитеп, Министерство образованияны яклап, азак уже хөкүмәт тарафыннан менә исем бирелде инде. Хәтта хәзер менә Утиндың исемен әле башка Өфөләлә мәңгеләштерүҙе планга алған. Алдык. Без мөрәҗәгать иттек кала советына, хаттар язып барып, аңлатып Утиндың кем икәнен депутаттарга әйткердек тә, бүген көндә Утиндың исеме бер урамга бирелде инде. Яңа урам була инде. Әле билдереп кенә куелган, анда төзелү эшләре бара. Касандыр ул гөрләп торган урам булырга тиеш. Иң мөһим планга инде. Хатта без Алмаз Уралыч менән әле план корып утырабыз. Бу фильмдың мотлак икенче серияһы булырга тиеш, чөнки без Украинала Дебальцево өлкәһендә Камышатка районы Шахтер авылында булманык. Онда мемориал бар. Онда Утин ерләнгән һәм мемориал өстендә уның һәйкәле тора. Шул һәйкәлде бик барып күрге килә ине, ләкин насип булманы әлегә. Утин үзе генә булмаган инде һугышта, якташтары булган. Вот менә уның белән презентация иткән Бакалы районы Кабышлы Тамак авылыннан Иксанов Сабир. Бергә алар хезмәт иткән, бергә каршылагандар һугышта. Иксанов Сабир 10 көн һуңрак тоже һәлак булган. Ундыйлар миндә 13 кеше исемлектә. Менә безнең Башкортстанда мин алардан тугандарын эзләйм, каян таптым, каян менә уже табып барып итеп киләм ди. Бүтән дә менә тергедеп тугандары өченче буын уже карашалар, андан юл бармы, ничек менә барырга кирәк итеп уже шулай хоролар бирәләр. Алла бирә, может, насип булыр барып. Менә экранда кадрдарды күрдек тә фильмдан бик мавыктыргыз. Шулай да менә рәисәр журналист буларак Утиндың Туранды фильм төшөгәндә уның шәхесенә биографияны күрәк басым яһаныгыз, мәллә каһарманлыгын шулай да. Каһарманлыгын да күрһәттек һәм сик буе гаскәрләренең бөек ватан һугышы башлангас ролен күрһәтергә тырыштык. Чөнки беренче һөҗүмде сик буе гаскәрләре каршылап бит инде. Баренцева диңгезеннән Кара диңгезгә тиклем 666 заставы булһа, шуның 485 заставыга һөҗүм итә немец илбәсәрләре. Һәм план Барбарос планы билдәле бит инде тарихтан заставаның һыҙатын үтеү өсөн 30 минут вакыт бүленә. Ә безнең заставалар бер тәүлектән 2 айга тиклем каршылык күрһәтәләр. Шул тиклем зур каһарманлыктар күрһәтәләр. Төшерүсе төркем турында лайрак һөйләп үттегез. Төшерүсе төркем без төп состав 2 кеше, куюсы оператор Римзат Билалов һәм мин. Райондарга командировкаларга йөргәндә инде әлбәттә безнең водительләребез, улар безнең ышанычлы юлдашларыбыз, уларның тәгәрмәсе алга тәгәрәһә, безнең юлыбыз уңа. Һәм бунда компьютер графикаһы, композитор Урал Иделбаев һәм башка ярдәмчыларыбыз күп булды. Һәм 28 май ул сик хакслары көне Алмаз Уралович менә камерага карап үзегезнең достарыгызды, хезмәттәшләрегезне котлыйлар. Елгы көн быелгы елда 103 елны каршылайбыз. Безнең якташларыбыз срочный службада хезмәт иткәннәр, офицерлар бар, прапорщиктар, якташларыбыз Афганистанда бөтә фаҗигаләрдә катнашкандар, медальләр бар, тән яракаттар алган егетләр бар. Бөтенде котлыйм егетләрне барыгында, һаулык теләйм, уңыштар, алдагы көннәрдә яқты кояшлы көндәр булган, бәлә калагы сормай. Менә шул үзе хәрәкәттә катнаш итеп дигәндәй, ана шул якташларыбызның мәңгеләштерү юлында булганнар иде. Илебездән сиге тыныс булган. Тыныс булган. Һәм 28 майда киске сәгать 9:15 минуттан тигәндә безнең каналда Һуңгы бейеклек фильмында карарга сакырабыз, хөрмәтле тамашачыларыбызга.
Һуңгы фильм авторы Рейсқады Абдуллина һәм Башкортстанның СИК һақсылары Союзы төбәк ямағат ойышма рейсі урынбасары Алмаз Уралулы Юлбаров был иртәне безнең менән каршы алды. Зур итеп рәхмәт килгәнегезгә, уңышлы көн. Рәхмәт. Сакырганыңызга Фильмның рәхмәт. дәвамын көтәбез. Рәхмәт.